Азатлык радиосы журналисты Алсу Курмаш 2024 елда ниһаять иреккә чыкты. Әйдәгез аның азат ителүенә бәйле күренекле мизгелләрне искә алыйк. 22 июльдә Алсуны 6,5 елга ирегеннән мәхрүм иттеләр. Июль азагында Русия белән Көнбатыш илләре арасында тоткыннар алмашы булу алуы турында сүзләр тарала башлады. 1 августта алмаш турында бөтен җирдә язып чыктылар. Ак йорт Алсуның азат ителәчәкләр исемлегендә булуын раслады. Байден алмаш турында чыгыш ясаганда Алсуның кызын туган көне белән котлады һәм аңа Happy Birthday җырын җырлады. Happy birthday, dear Miriam. Аннары Алсуның иреккә чыккан фотолары таралды. Ак йортның йомры кабинетында татарча сүзләр яңгырады. Сәлам 2 август иртәсендә дөнья Эндрюс һава ныгытмасында Алсуны һәм башка азат ителгәннәрне Джо Байден һәм Камала Харрис каршы алган мизгелләрне күзәтте. Шуннан соң Алсуның гаиләсе белән кавышуы күрсәтелде. Соңрак Алсу Курмаш берничә халыкара матбугат иреге премиясенә лаек булды.